Қарайды. Қазір енді бигерәк алдағы йылларда әле бүтүнсү дә ага юл җитдилек күрсәтмәсә дә, бүгенге көндә алар чыннан да республикада узучы башка программалар белән ничек алар ярышалар республикада. Шушы Созвездие йолдызлык фестивалендә дә алар матур ярышта катнашалар дип әйтәсем килә. Әгәр дә фестивальнең асылын белмәскә мөмкин, белергә мөмкин ничек фестивальнең шаһиты булсаң, шушы мөхиттә бераз булсаң, монда нинди матурлык, монда нинди ихласлык һәм монда нинди югары дәрәҗәдәге, югары сыйфатлы номерлар, югары сыйфатлы күренешләр күрәсең. Чыннан да безнең бүген район белән шәһәр арасында бер дә аерма юк. Авыл балалары өчен безнең бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Аларда бүген яңа мәдәният йортлары, бөтен педагогларга бөтен мөмкинчелекләр тудырыла район җитәкчеләре тарафыннан. Бу чыннан да бик матур күренеш. Безнең район балаларының костюмнары елдан-ел затлы, зәвыклы, матур иттереп тегелгән. Булар өчен әлбәттә район җитәкчеләренә зур рәхмәт әйтәсем килә, педагогларга, әти-әниләргә. Алар шушы матур Созвездие йолдызлык гаиләсендә яшиләр, шуның асылын аңлыйлар, беләләр дип әйтәсем килә. Чыннан да инде камиллеккә шикләр юк. Фестиваль бик Марат Мансурович әйтеп киткәнчә, безнең хөкемдарлар бик гадел, дөрес һәм моны кырыйдан һәрбер кеше күрә торгандыр. Гадел, дөрес хөкемдарлар булмаса, сез инде гала концертларда катнашасыз, күрәсез. Анда нинди затлы концертлар, дөньяның кайсы залында чыгыш ясасалар, алар бүген ясый алалар, шундый концертларны күрәсез. Бу инде әлбәттә хөкемдарларның хезмәте, гаделлеген күрсәтә торган бер күренеш дип әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт тагын район җитәкчеләренә, уңышлар безнең балаларыбызга, безнең балаларыбыз киләчәгебез, безнең республикада безнең балалар өчен үзләрен күрсәтергә, нинди яктан, спорттамы, мәдәнияттамы, башка урындагы бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Бу әлбәттә безнең җитәкчеләребезнең, президентыбызга бик зур рәхмәт.